Берем концерт алдынан келген қонақлар үшін әуелеу, милли орнаментлар ясау бойынша ұсталық дәрістері көрсетілді. Шулай ук рәсем бүлігі оқушылары якташ язучыбыз Мужахит Ахмаджановның ижатына багышланган картиналар күргәзмәсе ясаган. Оқушылар һәм аларның әтиәниләре әзерләгән рәсемнәр кул эшләреннән торган күргәзмәне дә карарга мөмкинлек бар иде. Безнең тәмне кул эшләре, гаиләләр белән берлектән әтиәниләрнең эшләре, картиналар һәм балаларның картиналары бергә куелган. Һәм күрсәтәсе килде инде әтиәниләренә бик талантлы, бик сәләтле икәннәрен. Бу техника кыру усул белән, җон белән әвәләү дип атала. Без бу техниканы сәнгать мәктәбендә өйрәндек. Безне Талипова Гөлназ Расимовна өйрәтте. Без моны бүтән классыбыз белән ясыйбыз. Шараның тантаналы өлешенә килгәндә берсеннән-берсе эчтәлекле, тирәнтен уйланылган концерт номерлары беркемне дә битараф калдырмагандыр. Җыр, бию, уен кораллары ансамбльләре, конференция, балалар һәм яшүсмерләр төрле яклап үз осталыкларын күрсәтте. Музыканы бик яратам, җырлыйм, биим сәхнәдә, уен коралларын өйрәнеп, укыйм сәнгать мәктәбендә. Буш вакытта кулларыма краска, карандаш алам. Рәсемнәрем бик күп. Сезне дә шаккаттыралам. 3 ел сәнгать мәктәбенә йөрим. Мин рәсем, театр һәм вокал бүлегенә йөрим. Бүген мин бераз ансамбль белән җырлыйчакмын. Хожу в музыкальную школу 1 год. Учусь на Курае. Шара халыкара гаиләләр көне уңаеннан оештырылган иде. Сәнгать мәктәбенең җитәкчесе Ойгөл Фаттахова мәктәпнең тормышында актив катнашучы гаиләләргә рәхмәтен җиткерде. Укучыларыбыз ел дәвамында өйрәнгән җырларны, биюләрне бүген инде тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим итәләр. Гаилә ул нәрсәме? 5 хәрефтән генә торган сүз инде ул. Аның эченә бик күп әйбер сыйган. Балалар да, әтиәниләр дә, әби-бабайлар да һәм инде буыннан буынга үзелмичә сузылып килгән безнең нәсел чылбырыда. Мотор бәйрәмгә тамашачыларның бәясен сорау кирәк тә булмады. Концертка килгән райондашларыбыз һәр чыгышны кайнар алкышларга күмде. Мондый чаралар олысын да, кечесен дә берләштерә. Сәнгать өлкәсендә сәләтләрен ачып, җирлегебезнең рухи бүгенгесе һәм киләчәге өчен куйгат хезмәтләре эзсез калмас. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.